Түбән Кама шәһәренең Химиклар проспектындагы 50-нче йортта яшәүчеләр ишек алды бәйрәмен оештырдылар. Аларның әйтүенчә, ишек аллары совет заманындагы кебек, ягъни күршеләр бер-берсен исемләп беләләр, дус, тату булып, ярдәмләшеп яшиләр. Шунсы да сөенечле, Химиклар проспектындагы 50-нче йорт безнең ишек алды программасына кергән. Биредә ремонт эшләре әле дәвам итә. Зор Казанда таҗикча пешерелгән пылау. Аны Химиклар проспектының 50-нче йорт яшәүчесе Нурзулу Назиров пешергән. Кайнар, хуш исле ризык аша ират күршеләренә булган хөрмәтен белдерә. Әлеге табыны да Химиклар проспектының 50-нче йорт яшәүчеләре үз көчләре белән коралар. Һәрбер кеше шундый матур, тәмле ризык әзерләп чыга. Йорт яшәүчеләренең төп горурлыгы үзара яхшы мөнәсәбәттә булулары. Төрле милләт, төрле буын вәкилләре бер түбә астында тату гомер итәләр. Йорт буенча өлкән белдерүенчә, 2020 елда Түбән Камада игълан ителгән күршелеклелек елы алар турында. Бер-беребезгә һәр вакытта да ярдәмгә киләбез. Ишек алдында да без очрашканда беркайчан да кирип китмибез, күрешеп, исәнләшеп, хәл-әхвәлләр белешеп кирергә тырышабыз. Һәм шуңа күрә бөтен менә шушы пандемиялар булгачында бит инде кешеләрнең, өлкәннәрнең дә күңелләрен күрер өчен шундый бәйрәм оештырырга булдык. Ишек алды бәйрәмендә һәркем рәхәтләнеп күңел ача. Әйтергә кирәк, аларның кәефе күтәренке булуының тагын бер сәбәбе йорт ишек алдын сөкләндерүләре. Безнең ишек алды программасы кысаларында биредә ремонт эшләре әле дәвам итәчәк. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.